Ankara'da 14 saat isenmisiz muhterem tыңлаучылар. Bugün 2025 yılının 5 mart şerşembe günü siz torudan toru efirde Türkiye Avazı Radyosu'nun tatar tilindeki tapşırılarını tыңлайсыз. Tapşırığımızın bugünkü çıkarılışında soңғы haberlerden soң Fenler Doktoru Yusuf Altınışık hazırlagan Nığayşa Nasihatler programısı bilen kızıklı temalar yazmasını takdim ederbiz. Topşuğumuzda Kur'an-ı Kerim'den Vakıga surasının 75. alıp 87. kadarki ayetleri bilen başlayız. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين صدق الله العظيم. Rahman ve Rahim bulgan Allah ismi bilen. Hayır, yıldızlar batıp söngeni ile eytemin ki, eğer siz bilsegiz, şundan da bu bir büyük and. Levhil mehfuzda qadirlab saqlantırgan kitap izge Qur'andır. Ona bari tek bak, taharatlı kişigine qoqılarga haqlı. Ул галәмнәрнең Раббысыннан иңдерелде. Хәзер инде сез шул изге сүзне кимсетергә уйлыйсызмы? Коръәндәгеләрне ялганга чыгарасыз. Аллаһ биргән ризыкка шөкер итүгез шул булдымы? Үлем түшәгендәге кешенең җаны бугазына җиткәч, сез аңа карап торасыз. Без аңа сездән дә якын торабыз. Әмма сез күрмисез генә. Әгәр дә сез Аллаһның җәзасыннан азат икәнсез, әгәр сез хаклы икән, җан бирүченең җанын кире кайтарыгыз.
Мөхтәрәм җырсыз, Коръән Кәримнең Вакыйга сүрәсенең 75-нче алып 87-нче кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Соңгы хәбәрләр. Төркия илбашы Рәҗәп Тайып Эрдоган Греция премьер-министры Кириакос Мицотакис белән телефоннан сөйләште. Эрдоган Мицотакисны туган көне белән котлады. Ике лидер Төркия белән Греция арасындагы хезмәттәшлекне яхшы күршелек, дуслык һәм берлектәшлек нигезендә тагын да үстерү өчен бергә эшләүдә катгый булуларын яңартты. Кахиредә очрашкан гарәп лидерлары Дональд Трампның сугыштан соңгы Газа планын кире кактылар һәм башка тәкъдим белән чыктылар. Ак йорт Газаны яшәрлек түгел дип бәяләп һәм Трампның визионының нык булуын алга сөреп планнарын кире какты. Израиль белән Хамас арасында утны туктатуда турысызлык күзәтелгәндә, гарәп лидерлар фәләстинлеләрнең туган якларында калуларын гарантия астына алган чишелеш өчен басым ясыйлар. Израильнең оппозиция лидеры Яир Лапид 7 октябрьдәге куркынычсызлык зәгыйфлеге аркасында Нетаньяхудан гафу сорый. Израиль 515 көн уяу, Газада һаман тоткыннарыбыз бар. Уянырга, гафу үтенергә һәм җаваплылык алырга вакыт, диде Лапид. Нетаньяху хөкүмәте Газада утны туктату мәсьәләсендә алгарышны кичектерә. Басып алынган Ярданның көнбатыш үзәнлегендә дәвам иткән баскыннар вакытында әсирләрнең гаиләләре ашыгыч чаралар күрүне таләп иткәндә Нетаньяху хөкүмәтенә басым көчәя. Сомалида ачлык кризисы тирәнәя, корылык һәм финанслау кыскартылу аркасында тагын 1 миллион кеше куркыныч астында. Бу хакта Бөтендөнья азык-төлек программасы кисәтә. Оешма рәсми заты Жан Мартин Баур әйтүенчә, азык-төлек куркынычсызлыгы тиздән 3 миллион 400 мең кешедән 4 миллион 400 мең кешегә тәэсир итәчәк. Сомали каты корылыклар кичерде. 2022 елда 40 елдагы иң начар шартлар күрелде. Дистәләрчә мең кеше үлде. Трамп җитәкчелеге FBI гомумүзәге һәм Гадәләт министрлыгы бинасында кертеп мөмкин булган сату өчен 443 федераль милекне санап китте. Ул аларны хөкүмәт операцияларының үзәге түгел дип бәяләде. Исемлек һәр штатта диярлек Гадәләт министрлыгы биналарын, офислар һәм машина гаражларын да үз эченә ала. Илон Маскның кыскарту адымы ярдәмендә бу хәрәкәт 100 мең дәүләт эш урынын кыскартты. Рәсми затлар әйтүенчә, милекләрне сату миллиардлаган доллар акчаны экономияләшәк һәм салым түләүчеләр акчасының аз кулланылган биналарны фонд белән тәэмин итүне туктатачак. Төркия мәдәният һәм туризм министрлыгы мәгълүматларына караганда, быелның гыйнварында Төркиягә 2 миллион 171 мең 118 чит ил туристы килде. Бу узган елның шулык чоры белән чагыштырганда 6,6% артык. Төркиягә агымдагы елның 1 аенда иң күп турист җибәргән илләр исемлегендә 1 урында Иран тора, Русия 2, Болгария 3 урында. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Җиһан зур, ләкин кечкенә нәрсәләр аның киләчәген үзгәртә, шәкилләндерә ала. Галәмнең чиксез караңгылыгында йолдызлар балкып янган һәм планеталар тавышсыз әйләнгән җирдә космоста яшерен хәвеф бар. Һәм бу янау көн саен арта, тавыш-тынсыз җыела бара. Галәм чүп-чары турында ишеткәнегез бармы? Космос чүп-чары кеше ясаган, космоста калган һәм инде берничек тә файдалы булмаган әйберләр. Алар эшләми торган иярченнәрнең кисәкләре кебек зур яки галәм корабларын очырганда төшеп калган буяу кисәкләре кебек кичкенә булырга мөмкин. НАСА фаразлавынча, җир тирәсендә 9300 тоннадан артык космос чүп-чары бар. Бу 1500 филнең яки 12500 машинаның авырлыгына тең. Бу чүп-чар искиткеч тизлек белән хәрәкәт итә. Орлык зурлыгындагы кисәкчек тә галәм карабына зур зыян китерә ала. Космос чүп-чары белән бәйле беренче теркәлгән вакыйга 1983 елда була. 0,12 мм зурлыгындагы буяу кисәкчеге Challenger космос карабының тәрәзәсенә килеп бәрелә.
Буяу кисәк шиге кебек вак нәрсә белән бәрелү дә иярченне берничә кисәккә бүлгәләргә һәм күбрәк чүп-чар барлыкка китерергә мөмкин. Бу чылбырлы реакция 1978 елда, әгәр җир орбитасында чүп-чар артканнан арта барса, ул куллана алмаслык хәлгә киләчәк дип кисәтүче НАСА галиме исеме белән искә алынган Кеслер синдромы дип атала. Галәм чүп-чарының күпчелеге түбән җир орбитасы яки Лео дип аталган урында урнашкан. Бу төбәк җирдән якынча 160 мең чакрым биеклегендә. Халыкара галәм станциясе шунда эшли һәм иярченнәр шуннан фотога төшерәләр. Ләкин космос чүп-чарының күбесе нәкъ менә шунда җыела. Хәзерге вакытта Леода 4500-дән артык актив иярчен һәм 3000 эшләмәүче иярчен бар. Алар бары тик өстерәлеп йөри, файдасыз һәм куркыныч. SpaceX-ның спутникларының мега иярчен йылдызлыгы кебек яңа галәм проектлары белән проблема тагын да арта бара. Бу орбиталь җирлеккә меңләгән яңа нәрсәләр өстәлә. Бу барлык космос чүп-чарын ничек күзәтәбез дигән сорау туарга мөмкин. Бу җиңел эш түгел. АКШ саклану министрлыгы оптик сенсорлар һәм радарлар кулланып, галәмдә 29 меңнән артык каталоглаштырылган объектны күзәтә. Галәм күзәтү шелтәре дип аталган бу система зур эшләмәгән иярченнәрдән алып, вак кисәкләргә кадәр барлык нәрсәне күзәтергә ярдәм итә. Ләкин менә проблема шунда, алар бейсбол тупы зурлыгындагы нәрсәләрне генә күзәтә ала. Ваграк нәрсәләрне табу кыенрак һәм чын куркыныч нәкъ менә шунда. Бу вак кисәкчекләр зур тизлек белән хәрәкәт итеп, космос корабларына зыян китерә ала. Галәмне өйрәнгәндә бу атмосфераны киләчәк буыннар өчен сакларга кирәк. Бу чүпләрне чистартыр өчен нәрсә эшләргә була? Космос чүп-чары үзлегеннән юкка чыкмый. Алар җир атмосферасына кире төшкәнче орбитада кала яки орбитада тора. Ләкин шешелеш табу җиңел түгел. Бер вариант актив чүп-чар чистарту үткәрү. Бу ватык эшләмәгән иярченнәрне яки зур чүп кисәкләрне тотып алып, янып бетүләр өчен җиргә кайтару дигән сүз. Авропа галәм агентлыгының Чиста космос бюросы башлыгы Луиса Энносенти 10 ел буе чүп-чардан чистарту миссиясе өчен эшләүләре турында белдерә. Clear Space 1 дип аталган проектны 2025 елда очыртырга планлаштыралар. Ул чүп-чар кисәкләрен эләктереп алып, җиргә кайтарыр өчен ясалган зур космос кыскычы кебек. Япониянең Астроскал şirkәте дә чүп-чарны тотыр өчен 2 космос корабын кулланган Эльса D дип аталган системаны ясады. Алар 2021 елда уңышлы эш күрсәттеләр. Кайбер тикшерүчеләр хәтта чүп-чарны орбитадан этеп чыгарыр өчен лазерлар белән тәҗрибә ясыйлар. Бу фәнни фантастика кебек, ләкин Австралия галимнәре мөһим иярченнәр янындагы мәйданны чистартыр өчен лазер технологиясын сынап карадылар. Ләкин бу шишелешләрнең барысы да кыйбат. Технология арзан түгел һәм Харвард астрономы әйткәнчә, космос чүп-чары тагын да зуррак мәсьәләгә әйләнмичә торып, хөкүмәтләр һәм ширкәтләр акча түләргә теләмәячәк. Хәзергә иң яхшы юл яңа чүп-чар барлыкка килүне туктату. Бу юнәлештәге мөһим адым иярченнәрнең миссиясе беткәч, аларны тиз арада орбитадан чыгару. Бу исә былай да чүп белән тулган күк йөзендәге чүп-чар күләмен киметер иде. Әлегә менә шулар тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Бу язма ТРТ Вордтагы Эзге Топерның мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Ногайча нәсихәтләр. Аяулы тыңлаучыларымыз, bu yuma Ullu Rabqa Üyken Tagat baresinde söz bardıramız. Ramazandın orazası İslamiyettin 5 şartının birinçilerinden bolgan. Hem şair degenimiz Müslümanlık belgisi su emirge uyganlardı. Nav ademler sosu yurt Müslüman halk eken hem imanlı eleken
degen sözlü ayttırgan, ibadet emirlerdin ükönlerinden bolgan. Misal bolsa əzenlər, em Bismillah degen söz, yamagatban kılıngan, namazlardın kasında, tutkanımız orazalar, şair dep aytılgan, İslam nişanlarının bir kesegi boladı. Ramazanda orazadın, basta haktın Rablığına, em yamagat yaşavuna, insanlarga kömök berip, birbirini süyüne, em ademlerdin savlığına bek köp faydası bolgan. Ziyadası nefislerdin terbiyası betine em ilahi nimetlerdin şükrüne karaytagan bir köp hikmetleri bolgan. Hak Allah'tın Rablığına karaytagan bir neşe hikmetlerden bir kesek oydakı mane bolgan. Rab Allah'tın dünyadı üyken nimet sıprasınday yaratkandın bir sebebi tagı sosu sıpraga umulmagan bir keppen sanavsız nimet tizgendin bir gayası tömende aytılgan hakikat bolgan. Nimetlerden kötöresin, er birevinin kayerlerden, kaytıp bizge kelgenini azanakay oylasak, umulmagan orunlardan bizge yiberilgenini aşık keppen körermiz. Misal bolsa kişkenekey bir baladın kursağı kaytıbine toyadı. Sosu bala tuvar tuğmaz, sütü azir boladı. Küçü sonsuz Hakkuday, süttü yoktan yaratıp, en tisli kebimen balalarga işiredi. Aşaganımız ne bolsa kuru toprak koluman bizlerge yiberedi. Alma kavun bideydi, neşe nimet bar bolsa so topraktan bitiredi. Ne ballardın işken sütü, ne aşanılgan zatlar beri, eş bir evi umganımız orunlardan kelmeydi. Şavkımız kökten kelip, tavdan sular agadı. Kimlerdin en yakşısı, yibek böcüğü koluman bizlerge kiydirledi. Tatlilerdin en tatlisi, agılı bir şıbınman aldımızga salınadı. Mine sosu nimetlermen Allah bizge Rablığını, sonsuz maramatının neşe ullu kebini, aldığımızga kurganı, sosu dünya sıprasıman biz insanlarga körsetedi. Tek bazı ademler haktan nimet kelgenini ervetip oylamaydı ya da sosu nimetlerdi sebeplerge baylap Allah'tın bergenini ya körmöydü ya mıtadı. Mübarek Ramazan'da savlay imanı bolgan er yaktaki Müslümanlar birden bir orduga usap ezeli padişah Rab'tın konakları boladı. Ağız aşar vakitta buyurunuz emrini kütüp turgan allerimen kul bolganların körsetedi. Kudaydan kulga kelgen er yaklardı bilegen maramatına karşı orazalı Müslümanlar
savlay dünya boyunca azamatlı, intizamlı bir kulluk em tagat ban yığılsıp yavap beredi. Allah'tın Rablığına savlay orazalı kullar, nav yaxşı allerimen, sen bizim Rabbimizsin, bizdi toyurgan sensin, endi senin sıpranda aldımızga salıngan, aslarga kol uzatbay, senin emrindi kütüp, kulluğumuzdu körsetip, yalgız senin emrilmen, ağzımızda aşıyak biz, degen sosu allerimen, haktan kelgen Rablıkka, nav yarasık allerimen, itaatlı keplerimen, so ceyurlu kullukban, üyken yavap beredi. Üşünlük nav ekende, Kudayımız Hak Rab'dın orazalı konaklardı şakırganı sıpraga, oraza tutbaganga elek turgan insanlar, Hak Kudaydın ikramından, sosu sıydan kaşkanlar, kim bolursa bolsun, insan dep aytılmaga, eş tiisli bolarma. Sağlıkman kalınız. Nogayça nasihatler. Muhtaram tыңлаучылар, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozon vaqti bilen gündüzgi saat 2'de 19 metrlik qisqatlıqının 15360 km/s. Türksat 3A hem Türksat 4A yerşini bilen 3 tapqir w.trt.net.tr yonsızlık Tatarcha internet adresi olsa Vot is radio kanalından topşular. Yarты saatlik topşularımızın qabatlawın Türkiye hem Qozon vaqti bilen saat kişke 8-ci ortada 42 derece künçiğiş yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yerşinleri bilen 3 tapqir w.trt.net.tr yonsızlık Tatarcha internet sahifesi olsa Vot West radio kanalından tıqmay alasız. Әлегә без сезнең белән сау булашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.